Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вассалату вассаламу аля расулиллахи ва аля сахбихи аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бүген тема була бәхет тормыш дигән. Һәрбер кеше инде бәхетле буласы килә. Әмма һәрбер кеше бәхетне үзенчә уйлый. Кемдер бәхетне матди яктан эзли, акчада. Кемдер бәхетне инде путешествиедә эзли. Кемдер бәхетне погонада эзли инде. Кемдер бәхетне акчада эзли, кемдер хәмердә эзли. Ягъни, мәсәлән, даже теге кем хәмерне эчәргә ярата, аңар, мәсәлән, әйтсәң, эчәргә ярамый дип, әйдә мәчеткә кил дип, ул мәчеткә ни за что килмәс, потому что эчәргә ярамый. Ни өчен ярамый? Потому ул уйлый, теге, әгәр дә дингә килсәм, хәзер аны бәхете югала дими. Потому что ул бәхетне хәмердә күргән. Кемдер инде бәхетне наркотикта эзли, кемдер акчада эзли. Әмма Аллаһ Тәгалә бәхет турында үзе безгә үзенең китабында аңлата нәрсә ул бәхет, и ничек аны бәхетне табарга. Бер хәзрәт әйтә, бүгенге көндә ди, беренче урынга теге бәхетне куялар нәрсәдә, акчада ди. То есть Кеше бүгенге көндә беренче урынга куя акча. И уйлый, акча булса, бөтен әйбер була ди мин. Даже кешеләр шулай дип сөйләшә инде. Акчасы булса, бөтен нәрсә була ди. Но акчасы булса, күңел тынычлыгын сатып ала алмый ул барыбер. Күңел тынычлыгы булмаса, акча белән сатып алып булмый. Акча белән сәламәтлекне сатып алып булмый аны инде. Канәгатьлелекне сатып алып булмый аны инде. И поэтому бәхет күпмедер бар акчада, но ул тән өчен күбрәк килеп чыга инде. Аннары икенче урынга кеше куя бәхетне инде знаменитость эзли. Знаменитость. То есть күп кешенең сәхнәгә менәсе килә инде. Как Рамил хәзрәт Юнус әйтә, кешене сәхнәгә менгезсәң ди, аннан төшереп булмый аны ди. Видимо, анда ниндидер бәхет бар, күрәсең. Ниндидер бәхет сизә анда. Потому что кеше аңар карый, кеше аны ярата, теге. Чуть не табынмый инде кеше. Акча күп керә. Да, аңар. И кемдер бер хәзрәт, һә, Юсуф хәзрәт сөйләде бугай. Бүгенге көндә без тырышабыз ди, күп кеше тырыша инде балаларны сәхнәгә менгезгә дип әйтә инде. Ә нишләп соң без теге мәктәптәме или кайдамы балаларны өйрәтмибез ди, теге станокта мәсәлән, шул буенча өйрәтмибез ди. Или эштә, колхозда шул дәрәҗәне күтәрмибез дип әйтә инде. Теге хәзер белмим, элек 1 сентябрьдә колхоздан кеше килә иде, кемдер, теге мәктәпкә инде. И нидер грамоталары бирә иде бугай, теге кем колхозда эшли, мәсәлән, балалар. Хәзер бармы, юкмы, әйтә алмыйм. Хәзер дә бармы? Хәзер колхозга барып булмый бит инде кешене. Балалар кирәк түгел. Рабочийлар килә бит инде колхозга. 7-8 класста инде Көтеп тә торган юк фирмада. Аннары өченче урынга кеше куя сәяхәтне. Сәяхәт, то есть путешествие, һәм э, э, нәрсә, ләззәт тормыш, рәхәт, рәхәт тормыш инде. Рәхәт тормыш. Сәяхәт путешествие. Да, бу әйберләр тыелмаган, конечно, дин буенча. Но имеется в виду, әгәр дә ул максат итеп куя аны, беренче урынга куя. Шушы акчаны или знаменитость, или сәяхәтне, ул вакытта ул анда бәхет таба алмый. Әгәр дә ул икенче урында булса, Аллаһ Тәгаләнең диненнән соң, ул вакытта ул просто нур өстенә нур була инде. То есть, мәсәлән, сәяхәт, э, рәхәт тормыш, акчасы бар, мәсәлән, ул максат итеп куя, Туркиягә барырга, Египетка барырга, ял итеп кайтырга. Анда, ну, менә аның бөтен максаты, бөтен акча эшләүнең максаты менә шуңар бөтен көйләнгән инде. Да, ул сәяхәт ярый, Турциягә дә барырга ярый, Египетка да барырга ярый. Но ул әгәр дә беренче урынга куя аны, Аллаһтан өстәнрәк, ул вакытта ул шушы нәрсәгә табынган килеп чыга инде, табына. Аллаһ белән рәттән шушы нәрсәгә табына килеп чыга. Менә бер хәзрәт менә әйтә, то, что кеше говорит, беренче урынга менә шушыны куя, кемдер знаменитостьны куя, кемдер сәяхәтне куя. Но еще икенче версия бар. Кемдер мәхәббәтне куя. Бу күбрәк яшьләр инде. Күбрәк яшьләр. Мәхәббәттә эзли бәхет. Теге бер хәзрәт э, мисал китерә инде. Теге дөнья күләмендә опрос ясаганнар. Синең бәхет нәрсә теге? И 36% минем бәхетем дип әйткән мәхәббәттә дип әйткәннәр. Аннары ничәдер процент сәламәтлеккә дип әйткән, сәламәтлек. Ничәдер процент әйткән сәяхәттә дип. Но иң күбе мәхәббәттә дип әйткәннәр. И хәзрәт әйтә, карагыз, ди, мәхәббәт югалса, моның бәхете дә югала ди. Теге хәзер белмим, менә элек бит инде армиягә киткәндә, теге кызлар озаталар елларына. Аннары раз армия китә, теге кызы икенче кеше белән йөри башлый да кияүгә чыга, и бу алар да армиядә асылына мәсәлән. Андый случайлар булгалады бит инде. Күрәсең, ул мәхәббәтне куйган беренче урынга, бәхетне. Моның бәхете, мәхәббәт югалды, бәхете дә югалды, шуңа аның тормышының максатын күрмәде инде. Теге бөтен тормыш аны югалды килеп чыга. Хәзер армия бардылар. Армиядән качалар хәзер. Барышсы юк, барышсы юк. Бармаган, бармады, алып калдылар. Ә кемдер уйлый, Әгәр дә мәшәкатьләр булмаса, мәшәкатьләр булмаса инде, трудностьләр булмаса, ул бәхетле дип инде. Но Аллаһ Тәгалә киресенчә әйтә: "Ва лакад халакна инсана фи кабад". Нәрсәдә без кешене ди бар кылдык ди мәшәкатьтә ди. Мәшәкатьсез, то есть проблемасыз кеше юк. Кемдер может уйлый, пенсия чыккач мәшәкать бетә дип, наоборот, бетми бугай ул анда, өстәлә генә. Ипотека. Мәшәкать бетә ул кайчан? Э, кайчан үлгәч инде, шул вакытта гына бетә. Теге дөнья киткәч. Бу, бу дөньяда Аллаһ Тәгалә безне бар кылды мәшәкать белән. Теге мәзәк, мәзәк итеп, даже Җәйд хәзрәт мисал итеп китерә, мәзәк. Ул бу мәзәк инде теге. 120 яшьлек бабай ди, даже намаз укырга вакыты юк ди. Үзенең оныгын кайсы теге картлар йортына урнаштырырга дип уйлый ди. Бу теге ул мәзәк мәзәк итеп китерде инде. Да. Поэтому мәшәкать бетми беркайчан да, пока бу, син бу дөньяда яшисең. Аннары Аллаһ Тәгалә Коръәндә китерә аят. Ман кана юриду хасал ахирати назид лаху фи харсихи. Монда Аллаһ Тәгалә әйтә, кем дә кем дие, ахират игенен тели дие, без аны өстәрбез ди. Нәрсә ул ахират игене? Ахират. Монда ул әйтә иген дип. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва ман кан юриду харса дунья" Кем дөньяның игенен тели ди. Без аны өстәрбез ди. Дөнья. Ва ма лаку фил ахирати мин насиб Аллаһ Тәгалә әйтә. Но шушы кем дөньяны гына тели ди, ахиратта насибы булмас ди. Ахиратта насибы булмас. Ягъни ахират бу кыямәт көне. Бу Коръән Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә Шура сүрәсе 20 аятта. Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә. Кем ахиратны тели, ахиратны эстәрбез ди. Ахират гамәлләренә керә монда инде намаз уку дип әйтәбез. Ураза тоту, иң беренчеләр хаҗ кылу. Но ул гына түгел. Монда дөнья да монда керә. Дөнья монда эшкә бару, эш эшкә бару. Әгәр дә намаз намаз укый кеше, намазга басты и эшкә бара. Нинди ният белән? Семьяны туйдырыр өчен. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтү, ул Аллаһ юлында ди. Намаз укучы. Аллаһ юлында ди. То есть, әгәр дә ул намаз укый икән, аны эше дә савап булып бара икән. Эше дә ахиратка китә аны. Ул да э, дин була икән. То есть, безнең динебез шундый, ул теге монысы ахират, монысы дөнья дигән сүз түгел. То есть, син намаз укыйсың, синең эшең дә савап итеп бара. Акча да килә сиңа и савап итеп бара, эшкә барган өчен дә. И любой нинди генә мәшәкать чыкмасын, эшендә намаз укучының савап өстенә савап, савап өстенә савап бара. И моның гөнаһлары кичерелә, иншаллаһ. И даже намаз укучы ул бара икән ял итәргә. Мәсәлән, сәламәтлекне яхшыртырга, теге профилакториягә, санаториягә намаз укучы. Санаториягә барган өчен дә аны өчен савап языла. Турциягә китә икән, ял итәргә Турциягә барган өчен савап языла. Намаз укучының. Потому что ул беренче урынга Аллаһны куйган. И ният кыла, ял итәргә барам дип, әзрәк ял итәргә. Ял итәргә дә кирәк бит инде. Тәнгә дә, э, җанга да инде. Анда намаз укымаса. Намаз укымаса, савабы булмый инде. Ахирәттә насыйбы булмас, кем дөньяны гына тели. Кем дөньяны гына тели. То есть только дөнья, дөнья, все. Ахиратны теләми, Аллаһ Тәгалә әйтә, дөньяда биребез ди. Аның кимчелеге булмас ди. Но ахиратта аның насыйбы булмас ди. Так, дальше идем. Аллаһ Тәгалә бу Коръән аятлар бөтенесе килә. Коръән аятлар. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ман амила салихан мин зәкрин ау унса ва хуа муъмин, фаланухйияннаху хаятан таййибатан ва ланаджзияннахум аҗрахум би ахсани ма кану яъмалун." Нахль сүрәсе, Умарта кортлары сүрәсе 97 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, Кем дә кем ди, изге гамәлләр кыла ди. Изге гамәлләр кыла. Изге гамәлләр. Без хәзер изге гамәлләр, изге гамәлләр кылабыз. Рамазан айда ураза тотабыз. Рамазан айда монда килеп намаз укыйбыз, ифтар кылабыз. Бу изге гамәлләр. Алла Тәгалә әйтә, кем дә кем изге гамәлләр кыла ди. Буламы ул ир кеше, буламы ул хатын-кыз кеше. И шул вакытта ул иманлы ди. Изге гамәлләр кылып, иманлы булып. Иманлы. Аның иманы бар. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фәләнухияннәху хаятан таййибатан." Без аны ди, хуш тереклек белән дөньяда яшәтербез ди. Хуш тереклек белән ди. Теге бер тәфсирдә тәфсир шулай итеп тәрҗемә иткән. Хуш тереклек белән яшәтербез. Хуш тереклекне яшәтербез, моңар килә аңлатма. Дальше киләчәк иншалла. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ванаҗзияннакум әҗрахум биахси ма кан ягъмалун." Бу бу дөньяда, бу була дөнья. Дөньяда монысы. Икенчесе, икенчесе әҗерләрен биребез ди. Әҗерләр. Бу була ахирәттә. Ягъни Аллаһ Тәгалә безгә предлагать итә шундый әйбер, ике дөньяда да кеше бәхетле була. Бу дөньяда да һәм ахирәттә дә. Нишләргә кирәк? Изге гамәлләр кылырга кирәк, ди, иманлы булырга кирәк. Бу Коръәндә Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә. Менә изге гамәлләр кылсагыз, иманлы булсагыз, ир кешеме сез, хатын кызмы? Аллаһ Тәгалә әйтә, дөньяда хуш тереклек белән сезне яшәтербез ди. Һәм әҗерләрен бирербез ди ахирәттә. Һәм Коръән тәфсир галимнары әйтәләр, менә бу хуш тереклек астына нәрсә керә? Хуш тереклек астына монда керә, тәфсир галимнәре әйтәләр, күңел тынычлыгы. Күңел тынычлыгы. Күңел тынычлыгы. Аннары икенчесе канәгатьлелек. Тормыш тормыш белән канәгать. Кеше бу тормыш белән канәгать. Аңар канәгатьлелек бирәчәк, биреләчәк. Аллаһ та бирә. Өченчесе изге гамәлләрдә Аллаһның ярдәме. Аллаһның ярдәме. Язып барам, чтобы күбрәк истә калсын өчен. Күбрәк истә калсын өчен шулай яхшырак кала бит истә. Чем сөйләгәнче. Сөйләгән, сөйләгәннән вагаздан әйтәләр, э, галимнар бугай 10% кала дип. Башта инде. Ә язып барса, теркәп барса, уже процент арта. Башта калу. Истә калуы. То есть, әгәр дә кеше изге гамәлләр кыла икән, шул вакытта ул иманы икән, дөньяда Аллаһ Тәгалә моңар хуш тереклек белән яшәтербез ди. Галимнар әйтәләр, моңа нәрсә була? Күңел тынычлыгы булачак, тормыш белән канәгатьлелек, канәгать була. Изге гамәлләрдә Аллаһның ярдәме. Изге гамәлләрдә дә Аллаһның ярдәме булмаса, кеше изге гамәлләр кыла алмый. Беренчесе кирәк изге гамәлләр кылыр өчен илһам. Теге илһам, күрше илһам түгел. Аллаһ Тәгаләдән килгән илһам. То есть илһам бу вдохновление дип атала инде. Безгә ике төр уй килә. Аллаһтан килә, ул илһам дип атала. Шайтаннан килә, ул вәсвәсә дип атала. И кеше ике уй арасында йөри. И кеше шушы уйларны сайлый. Шушы уйларны сайлап гамәл кыла. Теге бер хәзрәт теге җомгада вагаз сөйләгән садака бирү буенча. И бер прихожанин утырган анда, и уй килгән моңар. Минем өйдә шул хәтле акча бар, бөтенсен садака бирәм. Мәчеттән автобусга барып җиткәнче, шайтан уй китерде, ярты гына бирәм ди. Автобус белән өйгә кайтып җиткәнче, шайтан уй китерде, үзеңә кирәк, вообще теге. Бирмә ди. И шуның өчен галимнәр әйтәләр, сиңа уй килде икән, изгелек кылырга, тузы кылып калырга кирәк. Әгәр дә кылып калмасаң, шайтан вакыт белән уйный, вообще кылмаска мөмкин икән. Менә изге гамәл кылуда Аллаһның ярдәме кирәк. Беренчесе Аллаһ Тәгаләдән килгән илһам. То есть дәртләнеп кеше эшләргә тиеш. Икенчесе ярдәм. То есть до конца, чтобы шушы изге гамәлне кылыр өчен Аллаһның ярдәме кирәк. Менә шушы өч нәрсәдә, өч нәрсәне бирә Аллаһ Тәгалә. Күңел тынычлыгын акча белән сатып алып булмый. Хоть күп анда миллион булса да, миллиард булса да, күңел тынычлыкны сатып алып булмый акча белән. Тормыш белән канәгатьлелекне нәкъ шулай ук, аны Аллаһ бирүче. Изге гамәлләрдә ярдәм итү тоже Аллаһ Тәгаләдән килә. Менә шушы. Андары Ибн Кәсир дигән галим бу аяткә аңлатма бирә. Бу аяткә аңлатма бирә, то что бу Ибн Кәсир әйтә, Аллаһ Тәгалә вәгъдә кыла. Бу Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе. Шушы әйбер Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе. Ахирәттә Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе. Но шушы нәрсә булсын өчен кирәк ике шарт үтәргә. Два условия бар. Болай гына булмый. Нинди шартлар кирәк? Коръәндә укыдым мин. Беренчесе иманлы булу дип килә. Беренчесе иман. Икенчесе изге гамәлләр. Менә шушы ике шарт үтәлсә генә, Аллаһ Тәгалә обещать итә, кешене хуш тереклек белән яшәтергә. Күңел тынычлыгы бирә, канәгатьлелек бирә, изге гамәлләрдә ярдәм итү бирә. Иман астына керә монда. Аллаһка ышану. Аллаһка. Икенчесе, аның фәрештәләренә ышану. Өченчесе, китапларга ышану. Дүртенчесе, пәйгамбәрләргә ышану. Бишенчесе кыямәт көненә ышану. Алтынчысы тәкъдиргә ышану. Шушы алты. Изге гамәлләргә керә. Иң зурлары намаз. Намаздан башлана. Ураза. Хаҗ. Һәм кешеләр белән мөгамәлә. Кешеләр белән яхшы мөгамәлә итү. Мөгамәлә кору. Бу инде әти-әни хакын үтәү, бу ир хакын үтәү, хатынның хакын үтәү, балалар хакын үтәү, э, күрше хакы, туганнар хакы монда керә. Бөтенесе. Менә шушы ике шарт үтәлсә генә, кеше дөньяда бәхетле була, күңел тынычлыгы Аллаһ Тәгалә бирә, канәгатьлелек бирә, изге гамәлләр ярдәм бирә. Ахиратта әҗерләрен бирә, оҗмахка кертә иншалла. Ну, если кеше тели икән бәхетле яшәргә, Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәмичә, то аның тормышы авыр булачак, ди Коръәндә дәлил килә. Коръәндә дәлил килә. Но моның алдыннан мин нәрсә әйтәсе килә? Мәсәлән, кешегә син киләсең дә, әйтәсең, дин турында сөйләргә җыенасың икән. Ул, мәсәлән, әйтә икән, миңа сөйләмә. Хәзер сөйләсәң, миңа хәзер эшлисе була бит моны. Белмәсәң яхшырак. То есть хәзер мәчеткә йөрмәсәм, миңа җиңел яшәргә дип уйлый инде кеше. Мәчеткә бармасам, дин турында белмәсәм, әгәр дә моны белсәм, хәзер миңа йөк өстәлә бит инде уйлый кеше. Намаз укыйсы була, хәзер ураза тотасы була, авыр бит инде. Ә болай уйлый инде, җиңеллектә яшәрмен дип инде. Лучше миңа сөйләмә дип әйтә инде. Бу бер хәзрәт мисал китерә. Нәкъ шулай килеп чыга шулай, мәсәлән. Врачка киләсең, врач сине анализларны карый да и әйтә, әгәр дә менә хәзер мин сиңа бер нәрсә әйтәм. Ул әйтә, юк, миңа сөйләмә лучше, мин теге рәхәттә яшәрмен дип уйлыйм. То есть моны анализга карый да, моңа хәзер диагноз әйтергә җыена бу. Мәсәлән, рак дип әйтсә, мәсәлән, ул хәзер йөрәген тотып әйтмә, ул уйлый инде, әйтмәсә яхшырак дип инде. Белмәсәм мин. Яхшырак буламы или яхшырак булмыймы? Яхшырак булмый бит. Анда реальность есть реальность. Реальностьтан кача алмый ул. Если рак, рак инде ул кая, если ул. Ул аны белеп или белми икән, ул бар рак, рак эләкте, эләкте бит инде ул. Моны реальностьтан качып булмый бит инде. Монда нәкъ шулай ук мин дин, дин, динне белмәсәм, хәзер мин җиңелрәк яшәргә дип, ул качарга маташа реальностьтан инде. Алай булмый. Так. Или, мәсәлән, белмәсәм яхшырак дип уйлый икән, мәсәлән, бер хәзрәт шундый мисал китерә. Машина белән. Машинага утырды икән, бара-бара, раз авария эшләде, бәрелде, тегене авария монда кызыл кызылга үтте, мәсәлән. И моны раз тоталар полицейскийлар, судка китерәләр. И судта бу кеше әйтә икән, Мин правиларны белмәдем дип әйтә икән. Ничек белмәдең? Ты не имеешь права за руль садиться, если син правила белмисең. Сиңа права да бирмиләр аны. Нәкъ шулай без бер тормышка килде икән, мы белергә тиеш Аллаһ Тәгалә куйган кагыйдаларны. Аллаһ бит хуҗа. Аллаһ Тәгалә монда кагыйдалар куйды. Если син аны белмисең, син бәхетле тормышка ирешә алмыйсың. Нәкъ шулай кем правила дорожного движения соблюдать итми, нәкъ монда нәкъ шулай килеп чыга. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, "Аяхсабул инсану ай ютрaka суда". Неужели кеше уйлый ди, то, что без аны без присмотра калдырабыз ди. Аллаһ Тәгалә безне күреп тора бит. Аллаһ Тәгалә безне күзәтә торган фәрештәләрне куйды. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, ике якка ике фәрештә куйдым ди. Кеше нинди генә сүз сөйләмәсен ди, аны сразу теркәп бара ди. Бөтен нәрсә, безнең бөтен гамәлләр теркәлеп бара. И кайчан без аны күрәбез? Кыямәт көнендә Аллаһ та безгә аны күрсәтә. И даже нинди генә кечкенә генә гамәл булса да, Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, күресен ди. Бер тузан бер теге изге гамәл кылсан ди, күресен ди. Бер тузан бер теге начарлык кылсан ди, күресен ди. Наоборот, мәсәлән, кеше дингә баскач, шушы Аллаһ Тәгаләнең диннең кагыйдәләре тормышны җиңеләйтә. Аллаһ Тәгалә безгә шушы Коръәнне бирде. Бу безнең инструкция. Бу безнең инструкция. Тормышта ничек дөрес итеп яшәргә. Әгәр дә шушы инструкциясе син игнорировать итәсең икән, русча әйтмешли, то есть кулланмыйсың аны, син үзеңә генә зыян китерәсең, бүтән беркемгә зыян китермисең. Аллаһ Тәгалә ул плюс та, минус та түгел, ул безгә кирәк. Син намаз укыйсыңмы или укымыйсыңмы, Аллаһ Тәгалә ни плюс, ни минус, ни жарко, ни холодно аңар. Ул безгә кирәк ул намаз, ул безгә кирәк шушы ураза, ул безгә кирәк садака бирү, ул безгә кирәк хаҗга бару, ул безгә кирәк әти-әнигә изгелек кылу, үзебезгә кирәк. Потому что ул яхшылык кылдың, яхшылык сиңа яхшылык белән кайтачак. Начарлык кылдың, начарлык сиңа начарлык белән кайтачак. Мәсәлән, э, как раз искә төште бер хадис Мухаммад пәйгамбәр сәләмнең начарлык буенча. Теге каргау дигән сүз бар бит әле. Ул проклинать итү инде урысча. Э, арабча ләгънәт кылу була инде. Арабча, татарча да ләгънәт кылу шул бит инде ул, не? Каргау. Мәсәлән, әйтәбез кеше, бер кеше икенче кешене каргады икән. Ләгънәт кылды. Шушы ләгънәт иң беренче өскә менә каргау, күккә. Күккә аны кертмиләр дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте. Потому что күккә только яхшы әйбер генә керә ди. Ул кире төшә, җиргә керә. Җир дә аны кабул итми ди. Җир, җиргә только яхшылык кына керә. И ул җир йөзендә эзли башлый кемгә керергә. Әгәр дә шушы икенче кешене каргады икән, икенче кеше лаеклы, бу лаеклы булса. Лаеклы булса аңар керә. Лаеклы булмаса, ул кире кайта ди үзенә. Да, бу бумеранг килеп чыга. Ә кайчан бу лаеклы була? Кайчан менә бу бу кеше бу кешене рәнҗеткән булса. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, рәнҗетелгән кеше белән Аллаһ белән пәрдә юк ди. Әгәр дә рәнҗетелгән кеше рәнҗеткән кешегә каршы дога кылса, Аллаһ Тәгалә кабул итә ди. Пәрдә юк, кабул итә. Но бу әйтелми то, что безне рәнҗеттеләр, тизрәк дога кылырга моңа каршы инде. Юк, наоборот, безнең динебез өйрәтә сабыр итәргә, дога кылмаска, түзәргә. Это имеется в виду рәнҗетмә кешене, ул рәнҗетсә, сиңа дога каршы кылса, дога кабул була дигән сүз. И поэтому шушы каргау кире үзенә кайта дигән. Наоборот дигән то, что кем диннең ләззәтен татыды, диннең ләззәтен Ул диннән чыгасы килми. Кем намазга басты, намазны калдырасы килми. Потому что анда ләззәт тапты. Кем ураза тота, уразадан чыгасы килми, потому что анда үзенең ләззәте бар. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, ураза тотучының ди ике шатлыгы бар ди. Беренчесе бу дөньяда авыз ачканда ди, икенчесе Раббысы белән очрашканда ди. Теге дөньяда. Менә авыз ачканда сизәбез рәхәтлек хисе. Кайдан килде ул рәхәтлек хисе? Авырлыктан килде. Авырлыктан белән Аллаһ Тәгалә әйтә, җиңеллек килә ди. Пока авырлык булмый, җиңеллек юк. Ураза тотканда авырлык, авыз ачканда килде җиңеллек. Әгәр дә без һәр вакытта да, мәсәлән, ураза, ураза тотам дип әйтәсең икән, син ашыйсың, авыз ачканда сиңа җиңеллек килми. Менә мәсәлән, кайбер кешеләр бар бит, менә мин ураза тотмыйм дип әйтә. Финик каба, и ураза тотучы финикны каба. Разница зур. Ураза тотучы финик капканда ләззәт сизә. Ә ураза тотмаучы финик капканда ул гади финик. Менә гади көннәрдә ураза тотмаган көннә финик кабабыз бит әле. Или ураза тоткач финик кабабыз. Кайчан тәмлерәк финик? Кайчан тәмлерәк су? Менә ураза тоткач су тәмле. Ураза тоткач финик тәмле. И Раббысы белән очрашканда да ди, теге дөньяда Аллаһ белән очрашканда Аллаһ та безгә әҗерләрен бирә иншалла. И икенче шатлыгы. Хаҗның ләззәте бар. Нишләп кеше хаҗ кылгач, хаҗ кылганча әле хаҗга бик омтылмый кеше. Беренче тапкыр хаҗга бик омтылмый. Ә бер тапкыр хаҗ кылгач, һаман хаҗ кыла, һаман хаҗ кыласы килә аны. Бара, теге акча җыя, тагын бара, акча җыя бара кайберләре шулай. Кайбер шулай тора, нишләп, нишләп йөри ул ел саен анда ди. Каян шул хәтле акча ала ди мин. Акча Аллаһ Тәгаләдән килә шул. Аллаһ Тәгаләдән килә. Потому что анда күңелгә ләззәт бар. Тәнгә җиңел түгел. Тәнгә анда йөрергә кирәк, анда эсселек бар, әлбәттә. Кайвакытны кеше авыртып та китә, мәсәлән. Но күңелгә ләззәт ала кеше. Монда кайткач, тагын кире шунда тарта, тартыла. Бер вакыт теге хаҗдан кайтканда 18 елда булды бугай ул. Без Эмират аркылы очкан идек. То есть Эмират анда Дубай. Теге каян Мәдинәдән или Мәккәдән, Мәдинәдән бугай без килдек Дубайга автобус белән. Анда 1800 километр соң, анда сутки ничәдер сәгать бардык инде. Аннары самолетка утыргач, самолетта очабыз. Мин белән, мин минем белән бер хатын утыра иде, тоже бер мөслимә эләкте Казаннан. Даже истә калды Гөлфия дигән Гөлфия апа, ул уже өлкән яшьтә булган, пенсия яшендә. Алар малае белән э, ял итүдән кайталар иде, Дубайдан инде. Без бергә эләктек. И сөйләшә башлагач, ул тоже хаҗ кылган булган икән элек. Мин әйтәм, менә хәзер Дубайдан сез кайтасыз, кайсысы рәхәтрәк? Бу теге Дубайданмы или хаҗдан кайтумы? Ул әйтә, хаҗдан ул бары икенче дип әйтә. Да, Дубайда ул ял итү ул рәхәт, теге тәнгә рәхәт, но ул хаҗны куйды беренче урынга. Хаҗдан кайту рәхәтрәк дип әйтә. Хәтта хаҗда авырак, анда тәнгә авыр, җиңел түгел. Но зато аңар күңел, күңел анда тынычлык таба, күңел рәхәтлек таба, Аллаһ Тәгалә гыйбадәттә ләззәт салган. Менә бу диннең ләззәте кем татыды икән, аның диннән чыгасы килми. Наоборот, кеше дингә баскач, уйлый, эх, иртәрәк дингә бассам яхшырак булыр иде дип. Безнең вакыт әле күпме? Бар. 5 минут. 6 минут. 6 минут. Ничә? Яңдары Аллаһ Тәгалә әйтә, "Мән әгърада анху фа иннәһу яхмилу яумал кыямәти визра". Кем ди Коръәннән баш тарта ди, кыямәт көндә авыр йөк тартачак ди. Авыр йөк булачак аңар ди. Менә кем Коръәннән баш тарта, кем Коръән буенча яшәми, кыямәт көндә Аллаһ Тәгалә әйтә, аңар зур йөк булыр ди. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фаман иттаба худая". Ә кем дә кем туры юлдан бара, бара ди. Туры юлдан. То есть хидәят. То есть кем намазга басты, бу намаз монда керә. Монда ураза керә. Кем шушы юлдан бара ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Фәлә ядиллю, ул адашмас ди. Ул адашмас. Икенчесе Аллаһ Тәгалә әйтә. Ул вәлә яшка. Ул бәхетсез булмас ди. Ул бәхетсез булмас ди. Менә кем ди, кемгә минем туры юл ирешә ди, и кем шушы туры юлга баса ди, ул адашмас һәм бәхетсез булмас, рухи яктан адашмас. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ман a'рада ан зикри", ә кем дә кем, то есть кемгә дин ирешә, но ул аннан баш тарта. Кем монда, монда беренчесе, монда икенчесе баш тартты ди. Баш тарта. Менә шушы диннән Аллаһ Тәгаләнең диненнән баш тарта ди. Фа инна лаху мәгыйшатан донкан. Аның тормышы булачак донкан дип. Мин аны сезгә сөйләгәнем бар. Донкан, хәзер тәрҗемә итәм, нәрсә ул донкан тәрҗемә ителә. Һәм аннары Аллаһ Тәгалә дәвам итеп әйтә, "Ва нахшуруху яумал кыямәти әгъма". Кыямәт көндә без аны ди терелтербез ди сукыр килеш. Юл әйтә, "Я Раббым, Алла, нишләп мине сукыр иттең, мин бит дөньяда күрдем". Аллаһ Тәгалә әйтә, "Менә син минем могҗизаларымны күрмәдең ди дөньяда булганда, күзләрең белән. Шул сәбәпле мин сине сукыр иттем ди кыямәт көндә ди. Ике дөньяда да бәхетсез булу. Донкан переводится тяжкая, подавленная, депрессивная жизнь или стесненная жизнь димит. То есть тор тормыш, тор булачак моның тормышы. И моның однокоренные слова бар. Бар еще дункантун дигән. Дункатун. Дункатун тәрҗемә ителә теге борын теге мака белән тулды. Тулды дигән сүз инде. Бар дунак дигән сүз. Дунак дигән сүз симез кеше. Моңар шул хәтле ит күп кергән монда, шул симез теге тазарган инде шул хәтле күп. То есть заложенность носа бу теге однокоренные слова. То есть моның маңкасы шул хәтле күп тулган, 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 что шартлый уже теге башка бәргән, баш авырта моның. Ә бу донкан дигән сүз моның депрессия. То есть депрессия нәрсәдән? Моның проблемасы чыкты эштә. Эштә проблема. Беренчесе чыкты. Аннары моның проблемасы чыкты балалар белән. Моның проблемасы чыкты сәламәтлек. Моның проблемасы чыкты байлык белән. Һәм башка. Юл бу проблема чыкты, өстәлде. Бу проблема чыкты, тагын өстәлде. Бу проблема чыкты, тагын өстәлде. Тагын өстәлде. Как шарт, уже шартлый. И аның депрессия башлана. И аның тормышы тар, Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә Аллаһ Тәгалә Коръәндә безгә шушы мисал китерә. Ни өчен дингә басарга кирәк? Ни өчен дин буенча яшәргә кирәк? Әгәр яшәмәсәң, менә шундый депрессия була. Ә кем дингә басты икән, килде проблема эштә, балаларда, сәламәтлектә, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, мин ди, аптырыйм ди, иманлы кешенең теге хәленә ди. Әгәр дә берәр шатлык килсә, ул шөкер итә ди. Бәла-каза килсә ди, авырлык килсә ди, ул сабыр итә ди. Ул да аның өчен хәерле ди. То есть мусульман кешесе аңлый то, что бу килде Аллаһтан. Бу аны сабыр итә, ул белә то, что аннан соң җиңеллек килә. И аның мондый депрессивный тормыш булмый. Потому что аның үтә Аллаһ аркылы бөтен әйбер. Булдымы? Син болай әйтәсең я уже. Значок бирәсең. Вакыт ничәдә? Бер минут. Бер минут.